өзгәреш башка үзгәрешләргә юл сала дип әйтә Италия сәясәтчесе, фәлсәфәче Никола Макиавелли. Үзгәрешләр һәр вакыт яңа ачышларга илтә, һәм тышкы үзгәрешләр һәр вакыт кешенең эчке дөньясында чагыла. Исәнмесез, эфирда Белем дөньясы. Бүген без үзгәрешләрнең уңай йогынтысы турында сүз алып барырбыз. Алдагы минутларда Үзгәртеп құруға 6 миллиард. Казанның балалар бакчалары һәм мәктәпләрен ремонт ничек үзгәртәчәк? 240 еллык һөнәри тормыш, Сөләймановлар, Тәҗетдиновлар мөгаллимнәр династиясе нәрсә белән дан казанган? Әйткән сүз, аткан ук. Казанда яшәүчеләрне шәһәрдәге мәктәп коймасы нәрсәсе белән җәлеп иткән? Балалар бакчасы һәм бер интернатның тышкы һәм эчке кыяфәте капиталь ремонтлау программасы ярдәме белән танымаслык итеп үзгәрәчәк. Әлеге программа инде 7 ел гамәлгә ашырыла. Бу вакыт эчендә Татарстан башкаласында 6 миллиард сумга 142 мәктәп һәм 52 балалар бакчасы ремонтланды. Һәм бу әле быел яңартылачак объектларны исәпкә алмыйча. Ә бит һәр мондый ремонт балаларны укытуда һәм тәрбияләүдә уңайлы шартлар гына булдырып калмады. Мөгаллимнәр укытуда яңа технологияләрне куллану, ә балалар исә күбрәк һәм тирәнрәк белем алу мөмкинлегенә ия булды. Казанның 417 балалар бакчасы капиталь төзекләндерү программасына кергән тәрбия йортларының берсе. Аның бинасы ярты гасыр элек 1956 елда төзелгән. Роспотребнадзор, МЧС, ул службалардан бик күп предписаниялар булды. Шуңа күрә дә безнең балалар бакчасын капиталь ремонт программасы буенча капитальный ремонт эшләргә булдылар. Зөлфия Салаватуллина тәрбияче, биредә 21 ел эшли. Төзекләндерү белән бәйле иң зур шатлыгы балалар бакчасының иминлек һәм санитар таләпләргә туры килүе. Ашханәдә бик зур үзгәрешләр көтелә безнең. Анда безнең хәзер ит балык цехы аерым, яшелчә эшкәртү цехы аерым булачак. Анда ит балык цехында үзенең ит тарткычлары, балык тарткычлар барысы да автоматлаштырылган. Янгын куркынычсызлыгы күзәтүче уешмалары таләпләренә, техник надзор күзәтүче уешмалар таләпләренә җавап туры килерлек. Алар алдына калтырап калмаслык, куркып калмаслык, шундый таләпләр, алар куйган таләпләргә җавап бирерлек, шундый бакча булыр дип өметләнәбез, Алла бирсә. Капиталь төзекләндерү 8 апрельдә башланган. Түбә яңартыла, жылылык һәм су турбалары, электр үткәргечләр, ишек һәм тәрәзәләр алыштырыла. Беренче каттагы уен бүлмәләренең идәне җылытыла. Установлена профессиональная вентиляционная, то есть вентиляция. Бөтен бина буенча җиләтү кырмалары урнаштырылды. Юыну бүлмәләрендә генә түгел, ә уен ашау бүлмәләрендә дә. Гомумән бөтен җирдә диярлек. В блоках и во всех практически помещениях. Барлык җиһазлар да яңа була. Группада балаларга уйнар өчен бөтен җиһазлар, бөтен уенчыклар заман таләбенә туры китерелеп, яңаны алып кайтачакбыз. Кайнар су проблемасы да бетәчәк. Элек җәен аның килми торган көннәре дә булган. Хәзер ел әйләнәсе кайнар су үзелмәячәк. Капиталь төзекләндерүне 30 августка төгәлләп 1 сентябрьдә тәрбия йортын ачарга уйлыйлар. Казанның 104 балалар бакчасында да планнар шундый. Когда планируете? На данный момент уже завершен ремонт кровли, залиты все полы, выстроены лотки, перегородки. Планируем к 1 сентября садик запустить. Бу бина 1962 елда төзелгән. Хәзер ул тулысынча яңартыла. Элек бирегә 100 бала йөргән булса, капиталь төзекләндерүдән соң 80гә калачак. Чөнки ашханә, кер юу, медицина кабинетларының мәйданы киңәйтелгән, заманча таләпләргә туры китерелгән һәм музыка залы барлыкка килгән. Бэби-бум, который мы наблюдаем на протяжении многих лет в Казани, который нас радует. Соңгы елларда Казанда балаларның күпләп тууы безгә җаваплылык өсти. Балалар бакчасындагы урыннарга ихтыяҗ арта. Без быел 11 балалар бакчасын төзекләндерә алачакбыз. Онны яңаны төзәчәкбез. Соңгы 10 ел эчендә Татарстанда 1200 балалар бакчасы һәм мәктәп капиталь төзекләндерелгән. Шул ук вакытта яңа белем бирү һәм тәрбия йортлары сафка баса. Быел республикада 5030 урынга 22 балалар бакчасы, ә 10991 урынга 13 мәктәп төзү планлаштырылган.
Biz sizni Татарстанның мөгаллимнәр династияләре белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Чираттагысы Сөләймановлар, Тәҗетдиновлар гаиләсе. Аларның гомуми эш стажы 240 ел тәшкил итә. Династия башлыгы Рәкыйп Сөләйманов ярты гасырга якын Түбән Кама районы мәктәпләренең берсендә математика фәнен укыта. Мөгаллим һөнәрен кызы дәвам итә, ә хәзер исә оныгыда укытучы булып эшли. Алия Тәҗетдинованы политехника көллиятының һәр студенты белә. Ул да тормышын фәннәр патшабикәсе математика һәм педагогика белән бәйли. Династия вәкилләре белән хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова аралашып кайтты. Нәселең белән педагоглар булу нинди зур бәхет. Кирәк вакытта өлкән тәҗрибәле туганыңнан киңәш сорап, аның методикасына таянып эшләү дә үзе бер уңыш булып тора. Сүзем Сөләймановлар һәм Тәҗетдиновлар династиясе турында. Әлеге нәселнең педагогик стажына инде 240 елдан артык. Педагоглар династиясе башлыгы Сөләйманов Рәкыйп Әхмәтхан улы. Ул 46 ел Татарстан Республикасы Түбән Кама районының Краснокаткино мәктәбендә математика фәнен укыткан. Укытучы булу өчен инде үзеңә димәгәндә үрнәк булырга кирәк башка кешеләр алдында. Менә шул үзең чыннан да син аерылып торсаң, ул чагында синең укучыларың да аерылып тора. Рәкыйп Әхмәтхан улы хезмәт һәм тыл ветераны, СССР мәгариф отличнигы. Аның 46 ел балаларга белем бирүенең нәтиҗәсе күп санлы медальләре, дипломнары. Ә иң мөһиме бүгенге көндә укыткан укучыларының педагогка карата олы хөрмәте. Быел да Рәкыйп Әхмәтхан улын 90 яшьлек улуг юбилее белән котлап, барлык укучылары җыелган. Ә бит аның балалары, туганнары гына түгел, күп кенә укучылары да тормышларын педагог һөнәре белән бәйләгән. Рәкыйп Әхмәтхан улы педагогик эшчәнлеге барышында укучыларына математика фәнендә сәләтләрен тагын да үстерү һәм кызыксындыру максатыннан шахмат түгәрәкләре дә алып барган. Бөтен укучыда бит инде никадәр тырышса да 4-5-легә булдыра алмаска мөмкин. Төрлечә булырга мөмкин. Укучылар безнең авыл балалар бик тәртипле булдылар. Мин 56 елда бугай беренче мәртәбә укучыларны Казанга олимпиадага алып бардым. Укучылар яхшы гына эшләделәр. Шуннан соң инде укучыларны яхшы гына тәртипле алып барган өчен күп еллар арадан укучыларны олимпиадага рәттән 6-7 ел алып барырга туры килде. Аның тормыш иптәше Сәкинә Гасим кызы да химия һәм биология укытучысы булган. Балаларына да тиешле дәрәҗәдә белем бирә белгән бу укытучылар гаиләсе. Олы уллары Казан дәүләт университетының исәпләү математикасы факультетын тәмамлаган. Икенче улы хәрби училищены тәмамлый. Ә Тәҗетдинова Роза Рәкыйп кызы Казан дәүләт университетының география факультетын тәмамлап, Кукмара шәһәрендә география укытучысы булып эшли. Өйдә әтием, әнием хезмәтләренә сокланып, аларның эшләгән хезмәтен күргәнгә күрә, бәлки шушы профессияны сайлаганмындыр инде. Аларга булышып дәресләр хәзерләгән вакытта дәфтәрләрен дә тикшергән дидерем инде. Ике абыем бар иде. Алар белән бергә аларга булышка, алар безгә булыша, без аларга булышып бергә шундый тәрбия алганбыздыр инде. География укытучысы булса да Роза Рәкыйп кызы иҗади кеше. Буш вакытларында баянда уйнарга, җырларга, шигырьләр язырга ярата. Яшьләр уңган һәм белемле, мәктәп безнең данлыклы, зур галим эшчеләр чыгып, шаккатыра халыкны. Ә Роза ханымның кызы бабасы үрнәгендә математика һәм информатика укытучысы юнәлешен сайлый. Республика, бөтен Россия һәм халыкара масштабтагы төрле чараларда үз студентлары белән бик актив катнаша һәм һәр вакыт призлы урыннарга ия була. Каникулларда кайтканда авылга, бабай белән әби янына, аларны күреп укытканнарын, безнең белән бабай математика мәсьәләләре биреп, бөтенесен дә күреп, әнине күреп, һәм икенче яктан бабам да укытучы булып, 40 ел педстажы булып, история укытучысы булып, завуч булып эшләде. Шуңа күрә минем гаиләм укытучыларга бик бай. Шуңа күрә мин дә укытучы профессиясын сайладым. Нәселеңдә бер укытучы булсын диләр. Сөләймановлар һәм Тәҗетдиновлар династиясендә алар бихисап.
профессияңда үзеңнән соң дәвамчы калдыру чыннан да сокланырлык. Үз профессияңны шул кадәр яратып башкарып, һәр укучыңа тиешле дәрәҗәдә белем биргәндә генә ул нәтиҗәле була. Кыймада язганнар хәтердә мәңгегә уелып калачак. Казан мәктәпләренең берсендә шигърияткә шулай мәхәббәт уяталар күрәсең. Санкт-Петербург моңа ничек җавап биргән? Бу хакта интернетта мәгариф өлкәсе дөньясының иң кайнар яңалыклары белән Нияз Рахман. Сәлем дуслар, җәйнең беренче атнасы инде артта калды, коронавируска бәйле булган чикләүләр акрынлап кими бара. Димәк, без гадәти тормышка кайтабыз. Бу кызыклы тәнәфес рубрикасы һәм интернеттагы иң кызыклы яңалыклар нәкъ менә безнең сәхифәдә. Заман яшьләре граффити белән генә түгел, шигърият белән дә кызыксына. Сүз диварларда рәсем ясаучылар хакында. Казанда шундый бер билгесез егет койма баганасына Маяковский, Пушкин, Блок һәм Акуджава шигырьләрен яза башлаган. Аның иҗаты белән 6-нчы гимназия территориясендә танышырга була. Ул шигырьләрне мәктәпнең гадәти таш койма баганасына язган. Кешеләр туктап укыйлар, ә интернетта хәтта үз фанатлары барлыкка килгән. Серле рәссам Казанның 6-нчы гимназиясенең югары сыйныф укучысы икән. Тик уку йортында малайның бу шөгылен әллә ни хупламыйлар. Хәзер исә аның иҗатына гашык булучылар баганаларны буяп куймагайлары дип борчыла. Жил за решеткой в темнице сырой, вскормленный на воле или в неволе орел молодой. Борчылырсың да, чөнки Санкт-Петербургта урам рәссамнары белән мәктәпләр каты көрәшә. Мисал өчен Төньяк башкалада Боровский урамында рәсем төшерәләр. Бу эшкә җирле бер талант иясе алына. Ул исә диварларга тоташкан коймага Иосиф Бродскийны сурәтли. Имеш ул үзенең балконын карарга килгән. Тик менә рәсем менә кыска гомерле булып чыга. Әлеге койма Санкт-Петербургның 189 номерлы мәктәбенә карый икән. Нәтиҗәдә завхоз аны буярга дигән карар кабул итә. Бу ел күләм җанҗал китереп чыгарын дип уйламаган күрәсең. Хәзер коймада нәкъ завхоз исеменә багышланган язулар барлыкка килә башлаган. Кайбер чакта ашыгыш карарларны кабул итәргә ярамый шул, уйлап эш итәргә кирәк. Он должен спросить, а кто я? Трус или более-менее не трус, да? Скажем, я добрый человек или я жадный человек? Ә менә Германиядә машиналарга рәсем ясаучы барлыкка килгән Цвикау дигән шәһәрдә бер атна эчендә 7 яшьлек кыз бала транспорт куя торган урында 37 машинага таш белән кар бөртекләре ясаган. Полиция хезмәткәрләре яшь рәссамны нәкъ чираттагы шедевр ясаган вакытта тоткарлый. Кызчык исә Боротик әлеге гамәлен машиналарын тагында матуррак итәргә теләгән идем дип аңлата. Тик менә әти-әнисе өчен генә аның әлеге иҗаты шактый саулы суммага төшә. Хәзер алар 2 миллионнан артык штраф түләргә тиеш. Бу бик кыйммәтле кар бөртекләре булып чыга күрәсең. Эх, күпме хезмәт әрәмгә киткән бит. Мәктәпне начар тамамлаучыларның үз яклаучылары барлыкка килә. Танылган модель Наталья Водянованың үзенең Instagram битендә нәкъ шундый язма урнаштыра. Сыйныфның уяты булган икеле капчыклары нәкъ тормышта төрле шикләрне боза һәм үз юлларын таба дип саный ул. Хәтта бишлегә укучыларга караганда да уңыш күбрәк яраталарны имеш. Мондый фикрен Наталья Водянова әллә каян алмаган, үзенең тәҗрибәсеннән чыгып сөйли икән. Дерзайте, ребята, и будьте дерзкими. Ваша Наталья Водянова, не закончившая 11 класс. Рубриканы күңелле яңалык белән төгәллик әле. Ханты-Мансый автономияле округында чыгарылыш сыйныф укучыларына премия бирергә булганнар. Күләме 5000 сум. Моннан тыш истәлекле бүләкләр дә каралган. Алары 3 төрле ди. Укучылар үзләренә ошаганны сөйләп ала алачак. Менә бит киләчәк буынны сөендерергә теләсәләр, акча табыла ул. Бүгенгә менә шулар, елмаеп һәм көлеп яшәгез. Очрашырбыз. Безнең социаль челтәрләрдәге постларга комментарийлар калдырырга онытмагыз. Шулай ук сез безгә видео язмаларыгызны һәм теләкләрегезне дә юллый аласыз. Киләчәктән үзгәрешләр көтәсең икән, бүген үзең шул үзгәреш бул, дип әйтә иде җәмәгать эшлеклесе Махатма Ганди. Үзгәрешләрдән курыкмагыз. Үзгәреш җиле бары тик сафлык һәм яңару алып килә. Киләсе очрашуларга кадәр.